Исемсіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында. Нихаят бос кузгалды. ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексында 10 еллап төзекләндерелмәгән юл участогын ремонтлый башладылар. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. Автобусы Башкортостанда юл һәлакәтенә очраган Альтекс компаниясын прокуратура тикшерде. Җитди кимчелекләр бар. Италия һәм Россия яшь рәссамнарының бердәм проекты. Картиналар галереясында интерграфика дип исемләнгән халыкара күргәзмә ачылды. Тротуарны төзекләндерә башладылар. Шолотованың Койнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр шулай дип шалтыратты. 25 июльдә без ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексындагы проблемалы җәяүле юлы турында сюжет күрсәткән идек. Тротуар начар хәлдә, инвалидлар, кечкенә балалы әниләр коляска белән бу участокны урап узарга мәҗбүр иде. Ниһаять, боз кузгалды ди шәһәрдәшләр. Лейсан Ханова сюжеты. Юлның менә бу участогында 10 еллап ремонт эшләре башкарылмаган иде. Шәһәрдәшләр аның начар торышыннан зарланды. Хәзер күргәнегезчә бирдә эш башланган. Шәһәрдәшләр үзгәрешне шунда ук сизгән. Күпләр бу юлдан көненә берничә тапкыр үтә. Бирдә һәрвакыт кеше күп була. Уже мен иртән үтәм, уже казып алганнар шул бетонды алып шул хәтта яхшы булды. Тәз генә төшерделәр, сразу ремонт башладылар. 10 ел ясамаган ремонтны 10 ел югые. Әйбәт, рәхмәт барсы яхшы. Бүтән җирдә бу ел шул хәле яхшы иттереп язылар. Аллаһка шөкер. Безнең ише катларга менә агына бирмәскә бөтен шәһәрне каплыйсыз инде. Рәхмәт. Дөрес, җәяүле юлын тулысынча ремонтламыйлар. Имин һәм сыйфатлы юллар федераль программасы кысаларында тротуарның шотка туры килгән бер участогын гына төзекләндерү каралган. Здесь предусмотрена установка посадочной площадки, значит, новой трамвайно-автобусной, изменение перекрестка, перехода перекрестка был по диагонали маленько, сделали перпендикулярно проезжей части. И ремонт тротуара, который был в плохом состоянии, в пределах этого узла тоже попал под ремонт. Проектта каралмаганга күрә аптека каршындагы проблемалы урын әлегә юлчылар игътибарыннан читтә калган. Шулай да юл төзекләндерү оешмасында шәһәрдәшләр зарына колак салып, чокырны йому мөмкинлеген карарга ышандырдылар. Чатта ремонт эшләрен инде бу атна ахырына төгәлләргә планлаштыралар. Лейсан Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Койнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. КамАЗда корпоратив йол төгәлләнде. Ул 15 июльдә башланып, 2 атнага сузылды. 29 июльдән исә хезмәткәрләр эшкә чыкты. Йол вакытында компаниянең төп производствосы туктап торды. Шул ук вакытта сату, лизинг, производствоны планлаштыру бүлекләре гадәти режимда эшләрен дәвам итте. Шулай ук сервис хезмәткәрләре дә йолда түгел иде. Планлы ремонт һәм производствоны яңарту даими алып барылды. КамАЗның матбугат хезмәтендә хәбәр итүләренчә, җәйге йолдан соң хезмәткәрләрне киеренке эш көтә. Бу компаниянең 50 еллыгы һәм КамАЗ йөк машинасының яңа сериясе чыгарыла башлау белән бәйле. Прокуратура Альтекс компаниясе эшендә җитди кимчелекләр тапкан. Тикшерү Башкортостанда автобус катнашында юл транспорт һәлакәтеннән соң уздырылды. Фаҗига 14 июльдә булды. Автобус юл читенә чыгып капланып, 6 кеше үлде. Шәһәрдәшләр барысы да Лидер Транс компаниясендә хезмәт куйган. Елдан кайтып барышлары булган. Прокуратура хәбәр итүенчә, 17 июньнән 23 июньгә кадәр автобус йөртүче атнасына тиеш булган 42 сәгать урынына 84 сәгать эшләгән. 12 июльдә исә сменасы ялы 4 сәгатькә кыскартылып башланган. Шулай ук транспортның планлы техосмотр үткән булуы да шик астына куела. Прокуратура внесла в адрес генерального директора Альтекс представление, которое в настоящее время находится на стадии рассмотрения. Ранее в 2018 году данное предприятие допускало аналогичные нарушения законодательства, в связи с чем принимались меры прокурорского реагирования. Однако должных выводов из этого сделано не было. Хәзерге вакытта юл транспорт һәлакәте факты буенча җинаять эше кузгатылган. Тикшерү бара. Автобус йөртүче сак астында. 29 июльдән 12 августка кадәр кулланучылар хукукларын яклау буенча федераль хезмәтнең Татарстан идарәсендә Койнар элемтә эшли. Белгечләр яшелчә һәм җиләк җимешнең сыйфаты, куркынычсызлыгы һәм куллану вакытына бәйле сорауларга җавап бирәләр. Роспотребнадзор вәкилләренә эш көннәрендә 8 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр шалтыратырга мөмкин.
Картиналар галереясында интерграфика исемле халыкара күргәзмә ачылды. Ул Италия һәм Россия яшь рәссамнарының бердәм проекты. Темасы ике илнең тарихы, мәдәнияте, гореф-гадәтләре. Күргәзмәдә барлыгы 144 график эш куелган. Мондый форматтагы проект беренче тапкыр тәкъдим ителә. Тулырак Римма Султанова сюжеты. Италия рәссамнары Россияны, безнекеләр Италияны төшергән. Күмәк проект оештыру уе Италия делегациясе Татарстанга килгәч туа. Яшь рәссамнар бу эшкә бик теләп кушылалар. Үзләренең эшләрен видеоязмалар җибәрәләр. Безнең Италия белән видео язмада күрсәтеләчәк. Бу шулай беренче тапкыр оештырыла. Һәм инде күргәзмәгә бик кызыксынучан кешеләр килер дип уйлыйбыз, чөнки бу күргәзмә һәрбер илдә куелырга мөмкин. Польшада да, Италиядә дә һәм шулай ук безнең Россиядә дә. Күргәзмәдә 6 Италия, 5 Россия рәссамының график эшләре куелган. Тема театр, архитектура, мәдәни мирас, милли ризыклар һәм башкалар. Проектта безнең чаллы рәссамнар да катнаша. Рәссам Рушания Шәйхетдинованың эше Италиядә яшәгән рус эмигрантларына багышланган. Мисал өчен, шагыйрь Йосиф Бродский Венециядә. Күргәзмәнең кураторы фәнни хезмәткәр Марат Мингалиев. Ул апрель айында Татарстан рәссамнары белән Италиядә булды. Күп рәсемнәрне шуннан алып кайткан. Кечкенәрәк эшләрне почта белән җибәргәннәр. Италиялеләрнең картиналары Чаллыда калачак. Интерграфика күргәзмәсе картиналар галереясының кече залында 11 августка кадәр эшләячәк. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, сен сау булыгыз. Теперь интернет 100 мегабит в секунду и 160 ТВ-каналов доступны за 395 рублей в месяц. Читайте полезные статьи, смотрите увлекательные фильмы и сериалы, слушайте любимую музыку, учитесь новому и меняйте мир. Таттелеком. Интернет твоих талантов.